Bismillah, elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Ramazan ayında üstəmə ibadətlər qılınır. Şunun turunda indi biz söyləşə başlayanıyıq. Həmən Ramazan ayı tağın bir kurkam, bik mühim ibadətinin bir türün үтәргә булыша һәм үзебездә булдырырга, әмма ул бик авыр. Шушында ураза тотып та, изге җирләрдә булып та күрәбез, кайберәүләрдә шушы гыйбадәт бик үтәлеп бетми. Һәм инде үзендә дә ул аны булдырырга тырышмый, кызганычка каршы, ул да булса сабырлык, ягъни түземлелек, үз-үзеңне тута белү. Асылда ураза шушы сабырлыкны, түземлелекне бездә булдырырга ярдәм итә. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тааля менә безгә халал иткән ризыклардан ашыйсы килә, эчәсе килә, шулай бит, көннәр өссе һәм безнең инде бик каты эчәсе килә, әмма без Аллаһ ризалыгы өчен шушы аның әмерен үтим дип, аның ризалыгын алым дип без түзәбез. Шулай бит. Ашамыйбыз, эчмибез. Ягъни ураза менә ярдәм итә шушы түземлелекне, сабырлыкны бездә булдырырга. Һәм галимнәр дә әйтә, менә кеше әгәр дә үзендә сабырлык, түземлекне булдырасы килсә, күбрәк ураза тотсын диләр. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте бит, сауму нисфу сабр ди. Ураза тоту сабырлыкның яртысы диде. Чөнки сабырлык ураза тотканда кеше шушы шәһвәтен, теләген кырыйга куеп инде нишлей? Буйсына Аллаһы Тәгаләнең әмерләренә. Һәм әле тагын да менә бик мөһим, ураза тотучы телен дә тотып торырга тиеш. Телен тыеп, сабырлык күрсәтеп, төрле талашулардан, бузык сүзләрдән үзен сакларга тиеш. Әмма менә бүгенге көндә без күрәбез, безнең ураза тота ашказаны гына. Менә хаҗилар да монда бер-берсе белән талашып китә, сүзгә килешә, бәхәскә керешә, зарлана башлый, анда гилман харамны ябалар, тегеләй итәләр, булай итәләр. Ягъни ураза булса да, телдән зарлану сүзләре күп чыга. Кызганыч, менә телен сабырлыкка өйрәтә алмый. Сабыр итә, ашаудан сабыр итә, ишүдән. Әмма сабыр итә алмый, кайбер менә килгән мәшәкатьләргә зарлана башлый. Тегесе булай, монсы булай. Әмма асылда мөселман кешесе инде шөкерле булырга тиеш. Чөнки шөкер, ризалык ул мөселманның нигезе. Чөнки Ибраһим сүрәсендә Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә: "Ләин шәкәртум ләзидәннәкум", кем шөкер итсә, мин аңа арттырырмын ди. Шуңа күрә менә без бүген алачакбыз шушы сабырлык турында аятлар, хәдисләр, һәм безгә күнектерергә кирәк шушы зарланудан үзебезне түзеп калырга. Чөнки тормыш ул без теләгәнчә генә бармый. Әгәр дә бөтен нәрсә без теләгәнчә генә барса, без җәннәттә булырбыз. Әле без җәннәткә эләкмәдек. Җәннәткә эләгер өчен әле бик күп тырышырга кирәк. Җәннәттә генә менә син нәрсә телисең, шул булачак. Әмма бүгенге көндә менә бер ничектә менә без теләгән максатка кайбер вакыт ирешә алмаска мөмкин без. Без теләгән әйберне ала алмаска мөмкин без. Шуңа да менә каршыбызга нинди генә сынау чыкмасын, безгә түземле, сабыр булырга кирәк. Һәм менә бу ураза тотуда галимнәр әйтә, шушы сабырлыкның 3 төре җыелган ди. Галимнәр сабырлыкны 3 төргә бүлделәр. Һәм шушы сабырлык, менә шушы ураза гыйбадәтен өчесен дә үзенә җыйган ди. Шуңа да менә бу гыйбадәт, ураза тоту гыйбадәте иң фазиләтле гыйбадәтләрдән санала, сабырлыкны үзебезгә булдырырга ярдәм итә торган. Сабырлык беренче төре ул сабыр булырга кирәк Аллаһка итаәт иткәндә. Ягъни Аллаһның әмерләрен үтәгәндә. Мәсәлән, намаз укыганда сабыр булырга кирәк. Шулай бит, иртә белән торып, тәһарәт алып, мәчеткә барырга бик күп сабырлылык, түземлелек таләп ителә.
Сабыр булырга кирәк, менә шушы хаҗга барганда, гомрәгә барганда. Сабырлык кирәк туганлык җекләрен ныгытканда, чөнки кайбер туганнар син аралашасы килмәскә мөмкин. Сабырлык кирәк күршеләр белән яшәгәндә, чөнки Аллаһ Субханаһу Тәгалә әмер итә күршеләр белән яхшы мөнәсәбәттә булырга, әмма күршең эшә бетмәсә дә син түзәсең, сабыр итәсең, чөнки Аллаһ Субханаһу Тәгаләнең бу әмере. Һәм менә хаҗ дигәне, хаҗда да бик каты сабырлык кирәк, менә шушы гомрәдә дә. Чөнки сиңа аша бетмәскә мөмкин, мондагы эсселек, мондагының кеше күплеге, анда группаның җитәкчесе синең белән булган хаҗилар, һәрберсенең төрле характер. Әмма син Аллаһның әмерен үтим дип, итаат итәм дип сабыр итәсең. Түземлелек күрсәтәсең. Зарланмыйсың, чөнки беләсең, һәрбер авырлык өчен авырлык күбрәк булган саен Аллаһ Тәгалә гыйбадәтеңнең әҗрен арттыра. Ягъни менә итаат иткәндә Аллаһ юлында сабыр булырга кирәк. Сабырлыкның бу беренче төре. Икенче сабырлык төре ул да булса нәрсә? Аллаһның тыйган харамнарыннан тыелу. Монда да сабырлык кирәк. Тагын да катырак сабырлык кирәк, шулай бит? Чөнки Аллаһ Субханаһу Тәгалә тыйды, мәсәлән, гайбәттән. Син сабыр итәсең, Аллаһның шушы әмерен үтәп тырышмыйсың инде кешегә ошамаган нәрсәләрне үз югында зикр итәргә. Аллаһ Тәгалә тыйды ялганнан. Син ялганныйсың, әзрәк кенә алдалыйсың килә, әмма син Аллаһның әмерен үтәп сабыр итәсең, түзәсең, әйтмисең, алдаламыйсың. Һәм башка күп мисаллар китереп була. Һәм менә ураза тотканда да шушы сабырлыкны ураза тоту ярдәм итә булдырга. Ни өчен? Чөнки ураза тотканда Аллаһта ашау ишүдән тыя, шулай бит, гайбәтләрдән, ялганнардан һәм башка гөнаһлардан тыя. Син сабыр итәсең шушы уразаның камиллеген саклар өчен. Һәм өченчесе инде тәкъдир. Ягъни Аллаһ Субханаһу Тәгалә безнең язмышыбызны язган 50 мең ел элек һәм төрле сынаулар килә. Шулай бит, шушы сынауларга да юлыкканда безгә сабыр булырга, түземле булырга кирәк, чыдам булырга кирәк. Һәм ураза тотканда да безнең бит менә ашыйсы килә, шәсе киләме, төрле кешеләр белән очрашабыз. Бу безнең өлешебезгә төшкән нәрсәбез, сынаубыз. Һәм без сабыр булып үткәрергә тиешбез. Һәм менә шушы уразада шушы сабырлыкның 3 төрен җыйган. Һәм менә безгә бәла-каза килгәндә зарланмыйча Аллаһ Субханаһу Тәгалә инде зар-моңнарын белдермичә сабыр булып калу өчен безгә нәрсә кирәк? Менә шушы кайбер аят, хадисләрне белергә кирәк. Чөнки менә зарланасы килә икән, түземсезлек күрсәтәсебез килә икән, кемгәдер акрасыбыз килә икән, нәрсәдер анда гөнаһлы эш эшләп атасы килә икән, безгә сабыр булырга ярдәм итә менә Аллаһ Тәгаләнең китабында килгән аятлар һәм Пәйгамбәр саллаллаһу кайбер хадисләре. Чөнки менә мусульман кешесе үзен давалый, үзенең нәфесен тәрбияли шушы аят, хадисләр белән. Әгәр дә ул тиз кызып китә торган, тиз ачулана торган кеше икән, шушы аятларны, хадисләрне истә тотып, искә төшереп, карале Пәйгамбер саллаллаһу әйтте бит, Аллаһ Тәгалә әйтте бит дип тыйып калырга тырыша. Сабырлыкның фазилаты турында менә галимнәр әйтә, Аллаһ Субханаһу Тәгалә Куръанда 90-нан артык җирдә зикр иткән сабырлыкның фазилаты турында. Без аларның инде менә берничәсен алырбыз. Менә иң беренчесе Аллаһ Субханаһу Тәгалә Худ сүрәсенең 115-нче аятында әйтә: "Васбир" ди, сабыр бул ди. Аллаһ Тәгалә әмер итә. Ягъни бу тормышта яшәгәндә Аллаһ Тәгалә әмер итә аның сынауларына, кешеләр белән муамәлә кылганда. فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُضِيعُ أَجْرَ الْمُحْسِنِينَ ди. Дөрестлектә Аллаһ Тәгалә сабыр булучыларның әҗерләрен юкка чыгармый ди. Ягъни син түздең икән, сиңа ошамаган берәр нәрсәдә Аллаһның яки синең иртә белән торасың килми намазга, шулай бит. Син ураза тотасың килми дигәндә. Әмма син сабыр итәсең Аллаһ өчен, Аллаһ Тәгалә буйсынырга кушты, син Аллаһның әмерен үтим дип, Аллаһ Субханаһу Тәгалә менә шушы сабырлык күрсәтеп, син мәчеткә барган өчен, ураза тоткан өчен Аллаһ Тәгалә әҗрен беркайчан да югалтмаячак.
сиңа өстәп бирәчәк. Чөнки Аллаһ өчен берәр нәрсә эшләсәң, ул сиңа хәерлесе белән аны кайтарачак. Һәм нәрсә ди? Имран сүрәсенең 200-нче аятында я әйюхәлләзина аману ди. Иман китерүчеләр, хакыйкый Аллаһ субхана ва тааля инанучыларга мөрәҗәгать итә. Аллаһ субхана тааля иман китерүчеләр ди. Я әйюхәлләзина аману сбиру ва сабиру ди. Иман китерүчеләр, сабыр булыгыз һәм сабырлык туплагыз ди. Яны үзегездә тырышыгыз ди булдырга шушы сабырлыкны, нәфесне тәрбияләп, түземлелек күрсәтергә. Сабырлык, кеше сабыр булган сайын, түземле булган сайын, менә кеше күренә бит ул, бигрәк тә кешенең түземлелеге, сабырлыгы сәфәрдә күренә. Әйтәләр, кара инде сабыр кеше. Гадәттә теге план буенча бармаса, бигрәк тә менә шушы хаҗ гомра сәфәрендә бөтен нәрсә күренә. Автобус вакытында килмәсә, син теләгәнчә берәр нәрсә эшләмәсә, кеше зарлана башлый. Нишләп булай, нишләп тегеләй, шуны да нитә алмыйлар, булай әйтмиләр. Яны уразада үзе, әмма ачуы чыга тегенең. Уразада ул шундый мөбарәк җирдә, әмма ризасызлык белдерә, кайбер шушы гыйбадәт белән килеп чыкмаган, аның теләге ашмаган гамәлләр өчен. Әмма сабыр итсәң, шунда бер нәрсә эндәшмәсәң, түзеп калсаң, Аллаһ Тәгалә сине яратыр. Чөнки сабыр булучыларны, түземле кешеләрне Аллаһ Тәгалә ярата. Без һәр мусульман омтылабыз бит инде Аллаһ Тәгалә безне яратуын. Аллаһ Тәгалә безнең белән булуын. Чөнки Аллаһ Тәгалә сине ярата икән, Аллаһ Тәгалә һәр вакытта синең белән була икән, ул бит сине тауфик бирәчәк, сиңа диндә аңлау бирәчәк, синең дуаларыңа җавап бирәчәк, сине бәла-казадан саклаячак. Һәм Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә, менә кем белән Аллаһ Тәгалә, кемне Аллаһ Тәгалә ярата? Валлаһ юхиббу сабирин ди. Имран сүрәсенең 146-нчы аятында Аллаһ Субханаһу Тәгалә сабыр булучыларны ярата ди. Без берәр бәла-казага юлыктык икән, берәр кеше белән анда менә килеп чыкмады, уртак фикер таба алмадык ди, менә талашырга гына торабыз ди, менә түзеп калабыз икән, сүзгә керешмичә, яки син теләгәнчә берәр эш булып чыкмады икән, син түзеп каласың икән, теләсә нәрсә әйтмисең икән шул кешегә, бел, син белән Аллаһ Субханаһу ва Тааля. Һәм сине яратачак. Васбиру инналлаһа ма'ас-сабирин. Анфал сүрәсенең 46-нчы аятында әйтә, сабыр булыгыз ди. Аллаһ Тааля тагын әйтә, әмер итә. Сабыр булсагыз хәерле димес, сабыр булыгыз ди. Аллаһ Тааля әмер итеп әйтә. Түземле булыгыз, чыдамлы булыгыз ди. Дөрестлектә ди, Аллаһ Тааля сабыр булучылар белән ди. Әгәр дә шушы зур сыйфатка, шушы зур дәрәҗәгә ирешәсебез килә икән, Аллаһ Тәгалә безнең белән булуын, Аллаһ Тәгалә безнең яратуын, менә безгә сабырлыкны, түземлелекне үзебездә булдырырга кирәк. Зарланмаска. Хәзер менә шушы аятларны ниткәч, әле без бер ничә сәбәп алачакбыз, ничек итеп сабырлыкны үзендә булдырырга. Һәм белергә кирәк, менә сиңа ошамаса да, син теләгәнгә ирешә алмасаң, син менә берәр бәла-каза килде икән, син канәгать булмаган. Әгәр дә түзеп сабыр итеп калсаң, Аллаһ Субханаһу Тәгалә әҗерләрне хисапсыз бирәм ди. Менә иннама юаффас-сабируна аҗрахум бигайри хисаб ди. Дөреслекдә Аллаһ Субханаһу Тәгалә сабыр булучыларга да әҗерне хисапсыз бирәм ди. Син үзеңдә шушы сыйфатны булдыра алдың икән, син бел, Аллаһ Субханаһу Тәгалә сиңа әҗерләрне бик күп бирәчәк, хисапсыз. Менә ураза да бит шундый гыйбадәтләрдән тора, менә шушы хадисне тагын, шушы аятны ныгыта торган, менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтте бит, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хадистә, "Кулли амали ибни Адам лаху" ди. Һәр бер адәм баласының кылган изгелеге аның өчен ди. Ягъни файдасы аңа ди, үзенә ди. "Ал-хасанату би'ашри амсалиха иля 700 ضعف" ди. Һәм шушы берәр изгелек кыла икән адәм баласы, ул аңа 10 әҗр савап бирә ди. Һәм 10-нан артып 700-гә мәртәбә арттырырга мөмкин. Yani birer gıйбадәт кылдың икән син, садака бирдең манда, намаз укыдың манда, һәм башка Аллаһ Тәгалә
10 әҗр ихласлыгына карап, сөннәткә туры килүенә карап, уннан алып 700-гә мәртәбә арттырырга мөмкин. Иллә дә мәгәр нәрсәне ди? Иллә суям ди, иллә дә мәгәр уразаны ди. Уразага ди, фә иннәһу ли, чөнки ул минем өчен ди, шушы ураза. Ягъни ихластан кеше кеше юклыгында да, кеше күрмәгәндә дә ул бит инде авызын ачала. Әмма Аллаһ Тәала күрә дип, Аллаһ өчен дип, ул тыела шушы ашау ишүдән, җинси мөнәсәбәткә керүдән, һәм башка төрле гөнаһлар кылудан. Ни өчен? Аллаһ Тәала күрә дип. Ва ана аҗзи бихи, һәм мин үзем аңа әҗрен бирәчәкмен ди. Чөнки ди тарака шәһвәтуху ва таамуху ва шарабуху мин әҗри. Чөнки ул ди шәһвәтен ди, менә ашыйсы эчәсе килә, шәһвәтен ди, якынлык кыласы килә, минем өчен калдырды ди. Ни өчен калдырды? Шушы сабырлык күрсәтеп, түземлелек күрсәтеп. Һәм шушындый зур сабырлылык, түземлелек күрсәткәнгә Аллаһ Субхану Тәала мин аңа шушы сабырлыгы өчен әҗрне хисапсыз бирәм ди. Үзем бирәм ди. Һәм уразаның менә әҗр савабы яшерелгән. Безнең бит кайбер гамәлләр өчен әҗр савап билгеле. Мәчеткә барып җәмәгать белән укыдың икән 27 савап. Коръәннең бер хәрефен укыдың икән 10 әҗр савап. Харамга менә монда төшеп намаз укыдың икән 100 мең савап. Пәйгамбер саллаллаху алейһи мәчетенә барып укыдың икән 1000 савап. Алякса мәчетенә барып укыдың икән 500 савап. Шулай бит бер намаз өчен. Савап билгеле. Әмма ураза өчен савап билгеле түгел. Хисапсыз бирәм ди. Ни өчен? Чөнки монда сабырлыкның 3 төре дә бар. Ә сабырлык кылу ул иң авыр гыйбадәтләрнең берсе. Чөнки уразада булсак та талашабыз без, уразада булсак та сүзгә керешәбез, уразада булсак та анда кемгәдер ачу чыгып нәрсәләр әйтеп куярга мөмкин без. Менә уразаның иң авыры шушы телебезне зарланудан, талашудан саклау. Ашау ишүдән тыелу әле бер нәрсә түгел. Монысы иң җиңел төр. Әмма телебезне менә сабыр итеп зарланудан, талашудан саклау монысы иң авыр. Чөнки менә монда да күрәбез, менә йөргәндә безнең иң зур проблема ул зарлану. Безгә зарланабыз. Шул элементарны алып, менә кичә харамда кеше күп иде. Шулай бит. Чыкканда да чыгып булмый. Моннан ябалар, тыңында барасы, монда ябалар. Тотыналар зарланырга. Тотынабыз инде бездә. Булдылар инде булар, туйдырдылар инде һаман. Үзебез шундый мөбарәк җирдә гыйбадәт кылыр өчен, Аллаһка якынлар өчен киләбез. Әмма шул ук вакытта да без Аллаһның тәкъдиреннән риза түгел. Аллаһ Тәала шундый изге җиргә җибәрде, әмма без гел зарланабыз. Әмма галимнәр нәрсә ди? Аларга зарланырга кирәкми ди. Чөнки бөтен шушы ябулар, нитү киләүләр миллион кешенең хәлен кайгыртып, аларның иминлеге өчен эшләнелә. Әйе, безгә ул неудобно. Без теләгән җирдән чыга алмыйбыз, теләгән җирдән таваф кылырга бара алмыйбыз, теләгән җирдән кайта алмыйбыз. Безгә кыенлык бу. Һичшиксез. Әмма ничек галимнәр әйтә, менә шушы бөтен миллион халыкның халатын итеп, монда пробка булмасын өчен, монда теге бәрелешмәсеннәр өчен, монда бер-берсенә анда зыян китермәсен өчен бу җирне ябалар, бу җирен ачалар. Шундый уңайсызлыклар туенда. Но асылда ул уңайсызлыкларның нәтиҗәсе кешене зурырак мәшәкатьтән саклау. Галимнәребез аңлата. Шунда без сабырлык күрсәтәбез икән, зарланмыйча. Әлхәмдүлилләh. Әлхәмдүлилләh аля кулли хәл. Нәрсә генә булмасын, Аллаһка мактау. Аллаһ Тәала яратачак. Аллаһ Тәала безнең белән булачак. Аллаһ Тәала безгә савапны хисапсыз булачак, бирәчәк. Зарланабыз, гостиница ерак дип шулай бит. Но Пәйгамбәр саллаллаху нәрсә диде? Кемдә кем өендә камил рәвештә тәһарат алып мәчеткә барып намаз укый дигән ният белән чыгып китә икән ди, һәрбер адымы өчен бер изгелек язачак. Һәрбер адымы өчен бер гынахын ярлыклыячак. Әйе, кисәдә теге акча артмагач, без бу савапны күрмәгәч, без зарланабыз. Ерак дибез. Әмма бит кыямәт көнендә кабергә кирип яткач, шушы адымнарыбыз күбрәк булган саен шатланып ятачакбыз. Ярый әле йөргәнмен, ярый әле
ерак булган, чөнки адымнар күбрәк әҗер җыелган, күбрәк гынахлар ярлыкланган. Һәм менә шушы мәшәкать булган сайын савап та күбрәк булачак. Ничек Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, гыйбадәтнең мәшәкатенә карап Аллаһ Тәгалә савабын да күбрәк бирәчәк ди. Куръан укырга авыр бит. Ама авырлык белән укыган сайын икеләтә әҗер бара. Бер гыйбадәт кылганда, син шушы гыйбадәтне үтәр өчен бүтән кешегә караганда күбрәк акча сарыф итәсең икән. Анда күбрәк анда чыгымнар булды ди, анда теге чыпалар чыгып инде. Аллаһ Тәгалә шушы күбрәк чыгым булган сайын Аллаһ Тәгалә сиңа әҗрен күбрәк бирәчәк. Чөнки бу һәрбер нәрсә Аллаһ өчен тотыла. Без зарланабыз бит, монда билет канитте, монда акча югалттык дип шулай бит. Әмма шул вакытта зарланмыйча тыелып калган булсак, безгә Аллаһ Тәгалә шушы гыйбадәтебезне әҗрен тагын да арттырыр иде. Шуңа күрә менә бу кыенлыклар Аллаһта сынап карый. Менә минем юлымда Аллаһка якынайта торган шушы изге юлда кулын сабыр булып, түземлелек күрсәтеп, минем тәкъдиремнән, минем шушы гыйбадәт кылу юлыннан риза булырмы икән? Яки шушы Аллаһ Тәгалә безне сыный. Гостиница ераклыгы белән дә, шушы кеше күплеге белән дә, ябылар белән сынап карый Аллаһ Тәгалә. Төрле яктан сыный. Төрле кешеләр җибәрә безнең арабызга. Юлларны ябып сынап карый Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Ул сынау турында әле без хәзер менә алачакбыз. Менә шушы сабырлыгыбызны нинди дәрәҗәдә икән. Хәзер чынлап та, әгәр дә кеше түземле була икән, бер нәрсәгә зарланмый икән, чынлап торып ул кеше белән рәхәт. Йөрүе дә рәхәт, аралашу да. Әгәр дә кеше гел зарлана икән, гел постоянно зарлану сүзе ишетелә. Аннан уже читләшәсең килә. Аның белән уже, үзең генә йөрисең килә башлый. Уже туйдыра гел зарлану. Үзең генә йөргәндә әлхәмдүлилләh дип фикерләп, нитеп зикр итеп йөрисең. Аллаһ Субханаһу Тәгалә әйтә бит, карагыз, Бакара сүрәсенең 155-156 аятында. Нәрсә ди? وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ ди. Без сезне сынап карыячакбыз ди. Сезнең сабырлыгыгызны, иманыгызны белер өчен. Нәрсәләр белән? Курку белән. Менә бу көндә без курку белән сыналабыз. Шулай бит. Әзрәк иминлек безнең күчә башлады. Шушы фитнәле вакытта, шулай бит. Бигрәк тә безнең җирлектә. Курку белән сыналабыз без бүгенге көндә. Чөнки иминлек бетә башлады. Вал-җу'i ди. Ачлык белән сынаячакбыз ди Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Ачлык белән безнең әти-әниләребез, әби-бабаларыбыз сыналды, шулай бит. Һәм әлхәмдүлилләh, алар аны яхшы гына үтте. Ачлык белән сыналсалар да, алар кешелеклек йөзен югалтмадылар. Алар туганлык җепләрен үзмәделәр. Алар ярдәмче булдылар. Бүгенге көндә без байлык белән сыналдык, кешелек йөзе дә югалды, туганлык аралары да өзелде. Инде ярдәмчелек тә икенче планга күчте. Ягъни теге әйтәләр бит, михнәткә түзеп була, рәхәтлеккә чыдап булмый дип. Ва нақсин минал амвал, малларыгызны киметеп сынарбыз ди. Вал анфус ди, кешеләрне ди, якыннарыгызны ди үтереп ди. Ва самарат ди, ягъни уңышсызлык белән ди, җимеш бирмичә, корылык белән. Әмма нәрсә ди, шушы сынаулар нәрсәләр өчен ди? Ва башшири сабирин ди. Сабыр булучыларны ди, шатландыр ди. Ягъни сабырлыкны белер өчен сыный Аллаһ Субханаһу Тәгалә. Һәм нәрсә ди? Аллазина, һәм нишләргә кирәк ди? Аллазина ди, иза асабатхум мусиба ди, һәм кемнәргә шушы мусиба, шушы санап китергән сынау, бәла-каза иреште икән ди, алар нишлиләр ди? Калу, алар әйтерләр ди, инна лиллаһи ва инна илейһи раҗиун ди. Ягъни без Аллаһтан һәм Аллаһка кайтачакбыз. Ягъни бу бар нәрсә дә Аллаһ Тәгаләдән. Нәрсә генә булмасын, Аллаһ Тәгалә бирде, Аллаһ Тәгалә алды. Bütün нәрсә дә Аллаһ Субханаһу Тәгаләдән ди. Һәм менә галимнәр әйтте, менә шушы сабырлыкның фазиләтләре турында әзрәк кыскача гына әйтеп киттек, шулай бит.
Һәм ничек соң сабырлыкны булдырырга? Менә берничә сәбәпне алачакбыз. Һәм галимнәр әйтте, иң беренче кеше белергә тиеш ди. Менә бу бар нәрсә дә Аллаһ Тәгаләдән. Менә нәрсә генә гостиницаның ераклыгы да Аллаһ Тәгаләдән, харамда кеше күплек дә Аллаһ Тәгаләдән, юллар ябу да Аллаһ Тәгаләдән. Аллаһ Тәгалә бөтен нәрсәне бар итүче. Халик аф'алул ибад. Аллаһ Тәгалә шушы кешеләрнең гамәлләрен бар итүче. Әгәр дә без зарланабыз икән, димәк без Аллаһ Тәгалә шушы тәкъдиренә зарланган булабыз. Аллаһ Тәгалә безне сынап карады. Безне сынады, даталарны күчертеп тә сынап карады. Сынады гостиница 5 звездочный булмаганга да. Шулай бит. Сынады харамны кеше белән тутырып та. Без, менә бу Раббыбыз, ул безнең хуҗа. Без куллар. Кул менә хуҗасына бер нәрсә нитә аламы? Ризасызлык белдереп аламы? Юк. Чөнки хуҗасы аны ашата, эчертә, эш белән тәэмин итә. Шулай бит, бөтен кирәк-ярагын бирә. Һәм икенчесе, менә нинди генә сиңа бәла каза килмәсен, белергә кирәк, сабыр итәргә ярдәм итә. Аллаһ Тәгалә бирергә мөмкин синең гынаһың, синең кимчелегең аркасында. Нәп килде сиңа бер бәла каза, сиңа ышанмый торган берәр гамәл. Ул бел синең гынаһларың сәбәпле. Чөнки менә Шура сүрәсенең 30-нчы аятында әйтә: "Ва ма асабакум мин мусибатин фабима касабат айдикум ва яфу ан кафир." Сезгә ирешкән бәла казаларды үз кулларыгыз белән эшләп алган гынаһларыгыз сәбәпле ди. Әмма аңа карамастан күбесенә ул гафу итә ди. Менә безгә килде икән берәр сынау. Димәк, ул үзебезнең кимчелек, үзебезнең гынаһлар сәбәпле. Шуңа да кешегә зарланганчы уйларга кирәк. Тукта, мин, может, провинился каядыр. Может, что-то не то сделал. Шуңа зарланганчы уйларга кирәк. Үзебезнең сәбәп безнең гынаһлар аркасында түгел микән дип. Һәм өченчесе ярдәм итә шушы сабырлыкны булдырырга, менә алда әйтелгәнчә савапны уйлау. Әгәр дә мин һәм сабыр итеп, түземлелек күрсәтеп, эндәшмичә, ризасызлык белдермичә, канәгатьсезлек күрсәтмичә, сабыр итеп, түземлелек күрсәтеп калдыра алам икән, Аллаһ Тәгалә миңа күп итеп әҗр бирәчәк. Чөнки нәрсә дип алдык? Сабырлы күрсәтүчеләргә Аллаһ Тәгалә әҗрне хисапсыз бирәм диде. Менә шушы аятны истә тотып, савап өмет итеп, савап сайлыйбыз монда. Или бер нәрсәсез калу, или саваплы калу. Теге әйтәләр бит, бизнеста да риск бар, шулаймы? Акча тагасың, или күп итеп акча эшлисең, или вообще без ничего останешься. Әмма Аллаһ белән сәүдә кылу, бер качанда инде нольга банкротлыкка чыкмыйсың. Бизнеста әле син риск син 50/50. Эшең барамы, юкмы? Аллаһ Тәгалә белән эш бер качанда бармый дигән фикер юк. Ул син түздең икән аның өчен. Бәрбер савапны бирәчәк. Ихластан түссәң, ярхамакалла. Һәм белергә кирәк, менә монда тагын бер аят бар, Шура сүрәсенең 40-нчы аятында килә. Менә бу бәла каза килде дисәң, кеше белән начарлык эшләде дейме? Җавап бирүнең 3 төре бар. Әмма иң хәерлесе шушы җавапның. Әгәр дә сабыр итеп, түзеп, начарлык белән җавап кайтармыйсың икән, Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Иң хәерле, иң тулы әҗрләрне бирәмен ди. Менә безгә
сынау килде, берәр кеше начарлык эшләде, берәр авыр сүз әйтеп куйды ди. Менә бу вакытта ничек итеп җавап кайтарырга? Һәм галимнәр әйтә: "Ва җазаa'у сайyi'ати sayyi'a" ди. Начарлык кылды икән ди, берәрдән ди, яшәклек сиңа карата эшләде икән ди. Сукты ди, анда бер авыр сүз әйтте ди. Синең хакың бар, шундый ук микъдарда җавап кайтарырга ди бу кешегә. Бер тигез итеп. Бу беренче этап. Тигез итеп. Фәмән аса ва аслаха фәаҗруху ала Аллах. Әмма инде сиңа начарлык кылсалар да, сиңа zulmлык кылсалар да, әгәр дә гафу итәсең икән, ул кешене аңа начарлык белән ул аның шикелле җавап кайтармыйсың икән, Аллаһ әҗерне үзем бирәчәкмен ди. Аллаһ әгәр дә үзем бирәм ди икән әҗерне, менә ничек уразага, ул аңа хисапсыз бик күп әҗерләр бирәчәк. Һәм менә шушы гафу итү өчен бик зур сабырлык таләп ителә. Һәм менә шушы галимнәр әйтте, шундый зур сабырлык таләп иткәнгә Аллаһ Тәгалә әҗерне үзем бирәмен диде. Иннаху ла юхиббу залимин ди. Төрсектә Аллаһ Тәгалә zulmлык кылучыларны яратмый ди. Әгәр дә инде кешегә начарлык кылды икән, мәсәлән, бер сүз әйтте икән сиңа, идиот сүз әйтте. Кешегә бит эш алмый. Кешене өстәп 10 тапкыр әйләнеп әйтте икән, анда мат-перемат или бүтән сүз инде ул zulmлык кылган бу. Кеше сиңа бер сукты икән, син 10 суктың икән, син zulmлык кылган буласың. Һәм галимнәр әйтте, кеше белән муамалат кылганда, менә сиңа бер начарлык эшләсәләр, шушы 3 этап бар ди. Иң хәерлесе гафу итү ди. Аның дәрәҗәсенә төшмә, ул сиңа сүгенү сүз әйтте икән, аңа сүгенеп җавап кайтармау, сиңа сукты икән, аңа сукмау. Бу инде бик әз кешегә генә бирелгән, зур дәрәҗәдәге иман, бик сабыр кешеләргә генә бирелгән, Аллаһ каршында иң сөекле булган гамәл. Бу бик әз кешегә бирелгән. Һәм икенчесе инде гаделлек, бер тигез итеп җавап бирү. Бер сукты, син хакың бар, бер сугырга. Бер рәнҗиткеч сүз әйтте, син хакың бар, шундый сүз әйтергә. Гаделлек. Üçüncü etap zulmлык кылу инде. Монсы Аллаһ Субханаһу ва Тааля яратмый, моның өчен инде гынах булачак. Һәм менә икенче аятта да шушы аятны ныгытучы аят бар. Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә бит: Allah Subhanahu wa Ta'ala Fussilat surəsinin 34-35 ayətində әйтә, шул аятка менә кеше белән муамалә кылганда әйттек бит, бер тигез итеп яки zulmлык кылу турында менә идфа биллати хия ахсан фа иза аллази байнака ва байнаху адаватун кааннаху валиюн хамим ди. Сиады берәрсе начарлык кылса ди, шәклек эшләсә ди, шушы муамалә кылганда эш вакытында нәрсәди син аңа яхшылык белән җавап кайтарды. Начарлык кылды, елмаеп матур сүз әйтте. Алдалады икән, бүләк бирде. Яни яхшылык белән ди җавап кайтарды. Һәм ахыр чиктә ди шушы кеше ди аңлапты үз хатасын, иң якын дуска әйләнерде. Һәм нәрсә ди? Әмма ди бу безнең өчен в области фантастики, не шулай бит? Biz аны булдыра алмыйбыз. Безгә сукты икән, biz тибәчәкбез, шулай бит? Бу әмма тарихта бик күп вакыйга. Мен аны сезгә дә сөйләгән идем. Шулай бит, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм Бәдәви килде бит. Әҗәтен сорап. Акырып бакырып уларны
Тотып алды муеныннан. Шулай бит? Һәм Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям елмайды гына. Әҗәтемне кайтардыгач, өстәп бир әле диде. Тарихта булган хәл Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям шушы аят белән гамәл кылып. Айша радиллаһу анһадан сорагач, Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям диде. Ан хылкы Коръан иде ди. Менә шушы Коръанның шушы аятына ул гамәл кылып күрсәтте шушы бәдәви белән. Начарлык итеп килде бәдәви. Кышкырды, акырды, якасыннан тотып алды. Пәйгамбер саллаллаһу елмайды гына. Елмайды һәм яхшылык белән җавап кайтарды. Әҗәткә өстәп бүләк бир диде. Һәм теге бәдәви шаккатты, ничек ди. Һәм шуның белән иң якын дуска әйләнер диде бит. Шуның белән кардәшкә әйләнде. Ислам кабул итте. Бүгенге көндә безнең муамалат белән кеше исламнан кача. Мусульмане, которые обманывают. Бүгенге көндә мусульманнар арасында күпме аферистлар. Әҗәткә алалар, кайтармыйлар. Килешү төзиләр, килешүне бозалар. Какой анда шушы аят белән гамәл кылу? Син начарлык кылсар яхшылык белән җавап кайтару. Һәм Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Ва ма юлaqaha illa allazina sabaru wa ma yulaqaha illa zu hazzin azim ди. Ләкин ди, менә шушы әйбер ди. Сабыр кешеләрдән башка ди, бер кемгә бирелмәячәк ди. Ягъни бу менә бу сыйфат начарлыкка яхшылык белән кайтару. Бик әз кешеләргә генә бирелер ди Аллаһ Субхану Тәгалә. Бары тик сабыр булучы, сабырлыкны үзендә булдырган кешеләргә генә, нәфесен сабырлыкка, түземлелеккә тәрбияләгән кешеләрдә генә булыр ди. Һәм дүртенче сәбәп безгә сабыр булырга ярдәм итә торган, әгәр дә без шушы сынауларга түзеп зарланмыйча һәм яхшылык белән кайтара алсак, белергә кирәк, Аллаһ Субхану ва Тәгалә безне яратачак. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәгалә яхшылыкны ярата. Изгелек кылучыларны ярата. Син начарлык кылсалар да яхшылык белән кайтарасың икән, аңа уч тотмыйсың икән, аңа уч сакламыйсың икән, Аллаһ Субхану ва Тәгалә нәрсә ди? Валлаһу юхиббул мухсинин ди. Аллаһ Тәгалә изгелек кылучыларны ярата ди. Сен килеп акырып-бакырып теләсә нәрсә әйтте икән, игътибар итмичә, аңа өстәмичә, түземлелек күрсәттең икән, яра, әлхәмдүлилләh, эшләрбез анда, яра, киләрбез дип яхшылык белән кайтарсам, бел, Аллаһ Тәгалә сине ярата. Али Имран сүрәсенең 134-нче аятында әйтте. Аллаһ Тәгалә ярата ди. Һәм нәрсә ди? Сабырлыкны булдырырга ярдәм итә торган сәбәп инде ул тәрбияләү, тренировка. Ягъни бүген бер әйбергә түзеп каласың, иртәгә икенче әйбергә, чөнки Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте бит, Бухари һәм Муслим җыентында килә торган хәдистә: "Ва ман ятасаббар юсаббирухуллаһ." Кем сабыр булырга тырыша ди, түземлелек күрсәтмә, сынап карагыз менә бүген генә. Менә бүгенге вакыттан әйтегез, "Всё, сабыр булам, менә зарланмаска тырышам" дип. Бер нәрсәгә дә зарланмыйм, түземлек күрсәтәм. Япсалар да анда автобус нитсә дә зарланмыйм. Менә үзегезне нитеп карагыз, тәрбияләп булдыра аласызмы икән нәфесне? Аллаһ Пәйгамбер саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә диде? Кем үзенә сабырлык кылырга тырыша икән ди, нәфесен тәрбияли икән ди, Аллаһ Тәгалә сабырлыкны аңа бирәчәк ди. Ягъни менә без спортзалга киләбез бит. Башта 5 килолык гантель күтәрәбез, икенче тренировка, 6 җылай җайлап үсәбез. Шулай бит, ятлаганда да шулай ук. Башта бер аят ятлыйбыз, аннары әзрәк хәтер яхшылана башлар, 2 аят. Менә шушы әхлакый сыйфатларда да нәкъ шу тренировка шикелле. Менә бүген генә түзеп карыйк, менә элементарный харамга төшкәндә, зарланмыйча, уф-пуф килмичә, эссе димичә, кеше күп димичә, монда япканнар тегеннән туйдырдылар инде бу арабчыклар дип. Просто сабыр итеп менә булдырып карыйк үзебездә. Иртәгә тагын бер нәрсәгә түзеп карыйк. Һәм менә шулай җайлап түземлелек күрсәтсәк, Аллаһ Субхану ва Тәгалә сабырлыкны бирәчәк. Әмма үз-үзеңдә, үз өстеңдә эшләмичә, ул вахи ингән кеше генә, вахи ингән кебек кенә бер мигдарда гына син сабыр булмыйсың. Ашудан тыелу өчен дә, тиз кызып китмәс өчен дә
Безгә үзебездә җайлап адым эшләргә кирәк. Шулай үз өстендә эшләмичә берничек сабыр булып булмый. Шуңа күрә Хасан аль-Басри әйткән бит, "Ас-сабр канзу мин кунузил хайр", ди. Сабырлык ди, ул ди хайрлылыкның ди бер хәзинәсе ди. "Ва ла ю'ти Аллаһу илля ли-абди карим индәһи". Һәм шушы сыйфатны ди Аллаһ Тәгалә сөекле бәндәсенә генә бирә ди. Уйландыра торган сүзләр бит, шулай бит, теге хәдис аят булмаса да уйландыра. Әгәр дә син сабыр түгел икән, гел зарланасың икән, димәк син бу сүзләргә эләкмисең бит. Әгәр дә сабырлыкны үзеңдә тәрбиялисең икән, син шушы сүзләргә лаек булырга мөмкинсең. Шуңа күрә Аллаһ Субханаһу ва Тааля һәм онытканмын иң соңгы сәбәп дуга кылу. Ягъни Аллаһ Субханаһу ва Таалядан сорау: "И Раббым бер Аллаһ, миңа шушы сабырлык сыйфатын булдырырга ярдәм итсәң иде. И Раббым бер Аллаһ, телләремнән зарлану сүзләренне алсаң иде. Түземлелек бирсәң иде" дип. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә менә һәр барчыбызга да шушы сыйфатны булдырган насыйп әйләсен, уразаларыбыз да камил, саваплы булсын, шушы мүбәрәк изге җирләрдә дә зарланып үзебезнең әҗерләребезне киметмәсәк иде. Аллаһ Субханаһу ва Тааля шушы сабырлык биреп, 3 сыйфатны да сабырлык 3 төрендә үзебездә булдырып, Фирдәүс җәннәтләренә керергә насыйп әйләсен. Субханакаллаһи бихамдика, ашһаду ан ла илаһа илля анта, астагфирука ва атубу илейк.